Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Мөхтәрәм дин кардәшләрем. Татарстан мусульманнары диния нәзарәте һәм шәхсен үз исемемнән ихластан ураза гаете белән котлыйм. Ураза тәмамлануын белдергән бу бәйрәм бар җиһанны яралткан Аллаһка булган мәхәббәтебезнең билгесе. Соңгы елларда ураза һава температурасы иң югары билгеләргә күтәрелгән җәйге айларга туры килә. Аллаһка шөкер. Бу юлы безгә бернинди киртәләр дә Аллаһ каршындагы бурычларыбызны үтәргә комача буламады. Татарстан мусульманнары ураза бәйрәмен шатланып каршы алалар. Чөнки билгеле булганча Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер хадисендә «Валисайми фархатан яфрахума иза афтара фариха лифитрихи ва иза лакия раббаху фариха бисаумихи». Ураза тотышының ике шатлыгы булыр. Ифтар шатлыгы һәм Аллаһ Тәгалә белән очрашу шатлыгы. Раббыбыз Татарстанлыларга ике дөнья рәхәтен бирсен. Барыбызга да тыныч һәм килешеп яшәргә, гыйлем белән өммәтебезне ныгытырга ярдәм итсен. Амин.